Исәнмесез, эфирда адымнар тапшыруы. Бу атнаның мөһим вакыйгалары турында алдағы ярты сәгатьтә бүгенге тапшыруда менә ниләр булачак. Коя барабыз, койда безнең кыйблабыз. Президентның юлламасы еллар дәвамында ничек үзгәрә? Туган телләрне һәм мәдәниятне саклау һәм үстерүгә яшьләрне ныграк җәлеп итү. Өлешчә мобилизация дәвам итә, китүчеләргә һәм калучыларга ярдәм. Мине чакырдылар, мин килдем. Республиканы тетрәндергән үтерешләр, 30 әбинең башына җиткән дип шикләнелүче Тахировка карата суд башланды. Удмуртиядә, Екатеринбургта, Оренбургда, Уфада ул инде җөргән. Юрганга карап аякны суздыра торган бюджет Татарстан күпме алачак һәм югалтачак. Әгәр дә безнең кисәбездә, мәсәлән, үзебезнең ел башына акчабыз кала икән, шуның белән без аны менә бу чыгымны менә артык дәрәҗәсен каплый алабыз икән, бу инде әйбәт күренеш дип саныйм. Атнаның төп вакыйгасыннан башлыйк. Президентның Дәүләт Советына еллык юлламасы. 1 сәгатьтә 15 минутлык чыгышында Рөстәм Миңнеханов республиканың хәзерге хәлен һәм 1 елга үсеш юлларын билгеләде. Төбәкнең эчке һәм тышкы хәле турында сөйләгәндә ул казанышларны барлый, кимчелекләрне күрсәтә, тәнкыйтьли, үрнәк мисаллар белән булдырмаслык эш юк икәнлеген дәлилли, яңа бурычлар куя. Иртәгесе уңышның орлыклары бүгенге туфракта үсә. Бу сүзләрне Рөстәм Миңнеханов 5 ел элек мөрәҗәгатендә әйткән иде. Һәр чыгышта төп фикер башкарган эшләребез республика халкының тормыш дәрәҗәсендә чагылыш табарга тиеш. Быелгы юллама президент өчен 13-нчесе иде. Бу елларда Татарстан, аның икътисады, сәнәгате, күрсәткечләре һәм аңа карап юлламадагы бурычлар ничек үзгәрә? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Успех республики всегда определяется не только экономическими показателями, но и высоким уровнем социального развития, общественно-политической стабильности. Благодаря универсиаде республика получила развитую спортивную инфраструктуру. Наша главная задача – занять достойное место среди конкурентоспособных мировых полюсов роста. Һәр елның үз казанышлары һәм проблемалары, максатлары һәм бурычлары. Рөстәм Миңнехановның иң беренче юлламасы 2010 ел, узган елга охшаш иде ул, коры килде. Әмма дистә ел эчендә республикада дым туплау, аны саклау һәм алдынгы технологияләрне кулланылышка кертү буенча зур эш алып барылды. Бу үз нәтиҗәсен бирде, диде президент 2021 елгы юлламасында. Һава торышы игенче файдасына булмаганда да күрсәткечләрне киметмәү бурычы бүген дә актуаль булып кала. Чагыштыру өчен тагын бер сан. 5 ел элек республикадагы предприятиеләр үзебездә савылган сөтнең яртысын эшкәрткән булса, хәзер 90%. Әмма тирлек санын киметүчеләр бар. Аны бу ел башындагы күрсәткечләргә җиткерү бурычын куйды президент. Шулай һәр юлламада президент барлык тармакларны кулашлый. Әйтик, 2011 ел Татарстан тарихында беренче тапкыр сәнәгатьтә җитештерү 1 триллион сумнан арта. Икътисадка 300 миллиард сумлык инвестиция җәлеп ителә. Инде быелгы саннарны барлыйбыз. По итогам текущего года ожидаем валовый региональный продукт составить порядка 3,7 триллиона рублей. Объем отгруженной продукции порядка 4,4 триллиона рублей. Объем строительных работ мы ожидаем выше 460 миллиардов рублей. И, конечно же, инвестиции в основной капитал порядка 750 миллиардов рублей. Важно, что удалось сохранить занятость и не допустить роста безработицы. Һәм бу Россиягә карата кертелгән чикләүләр, логистика белән бәйле кыенлыклар, көнбатыш технологияләренә юл ябылган мәлдә. Үткән елларга күзәтү ясап чагыштыра башласаң, бер яктан һәр елның үз кыенлыгы, үз уңышлары, әмма быелгы вазгыять бөтенләй үзгә. Хәтта өлешчә мобилизациясе белән соңгы тапкыр ул 1941 елда булган бит. Органам государственной и муниципальной власти, организациями и предприятиями республики необходимо обеспечить в полном объеме реализацию задач, поставленных президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. В стране идет частичная мобилизация. Важно обеспечить наших защитников и их семьи конкретной адресной помощью и заботой. Многим сейчас непросто. Мы видим, как все больше предприятий, общественных организаций, наших земляков готовы помогать. Нужно всячески поддерживать такие инициативы. Социаль-икътисади күрсәткечләрдә мәгариф, мәдәният, мәдәни мирас, тәрбия мәсьәләләрен дә игътибарсыз калдырмады президент үз чыгышында. Елдан елга күчә торган бурыч татар телен укытуга кагыла. Әйтик, 2017 елда методиканы яңартырга, кадрлар әзерләүне яңа югарылыкка күтәрергә, куллану даирәсен арттырырга, заманча проектлар эшләргә дигән максат куелды. Необходимо совершенствовать методику преподавания татарского языка как государственного языка Республики Татарстан.
а также подготовку и переподготовку учителей. Быелгы юлламада президент татар теле буенча укыту методик комплектлар һәм дәреслекләр, башка фәннәр буенча тәрҗемә басмалар булдыруда алга китеш булуын әйтте. Мәгариф һәм фән министрлыгына бу эшне дәвам итәргә кушты. Тел белеме бирүне излексез итү өчен мәктәпләр һәм югары уку йортларының үзара бәйлешен җайга салу мөһим. Тагын бер бурыч туган телләрне һәм мәдәниятне саклау һәм үстерүгә яшьләрне ныграк җәлеп итү. Бу эштә яңа технология куллану һәм айрым вузлар кебек фольклор этнографик юнәлешкә басым ясау кирәк. Туган телгә һәм мәдәнияткә игътибар бөтен дөнья татарларын берләштерә. Быел без бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгын билгеләп үттек. Бу вакыт эчендә конгресс тормышчан булуын исбатлады, телне, милли мәдәниятне һәм гореф-гадәтне саклау, халкыбызны берләштерү буенча зур эш башкарды. Рөстәм Миңнеханов үзе дә елдан-ел юлламада татар телендә сөйләүгә әһәмият бирә. Үз фикерләрен фәлсәфи шигырь юллары белән җиткерә. Бер канатың була туган телең, бер канатың була туган җир. Кышка гына түгел, кешегә дә канат кирәк була торгандыр. Бу да юлламаның күркәм бер традициясенә әйләнә. Киләсе елны исә президент милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан итте. Гасырлык традицияләрне саклау ул ныклы гаиләдән башлана, ди Рөстәм Миңнеханов. Нәкъ менә гаиләдә әхлакый һәм рухи кыйммәтләр, милли һәм мәдәни традицияләр тапшырыла. Балалы гаиләләргә булышу безнең өчен һәрвакыт мөһим булды һәм булачак. Мәдәни мирасны саклау да төп бурычларның берсе булып калачак. Татарстанда Яңарыш фонды эшчәнлеге һәм беренче президентыбыз Митиф Шәйбуллы Шәймиев ярдәмендә мирасны саклау өчен күп эш башкарылды. Митиф Шәйбуллына һәм бу мөһим эшкә өлеш кертүчеләргә шул исәптән мәдәният хезмәткәрләренә чын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Бүген Татарстан Россиянең алдынгы төбәкләренең берсе. Югары квалификацияле кадрлар, куәтле җитештерү комплекслары булган социаль-икътисади үсештәге төбәк. Моның өчен әле файдаланылмаган мөмкинлекләр дә кала. Президент аларны да атады. Сәламәтлек саклау, мәгариф, сәнәгать, авыл хуҗалыгы, юл төзелеше һәр өлкә өчен үсеш юллары билгеләнде. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Президент халыкны сыйфатлы азык-төлек тәэмин итүдә ярминкәләрнең ролен аерып әйтте. Республиканың әлеге зур социаль проектының әһәмиятен бәяләр өчен Алия Хәйретдинова иртәнге ярминкәгә юл тотты. Габдулла Тукай печән базарында язганча, кемдер сата монда, кемдер ала. Әмма алдаучылары һәм алданучылары юк. Чөнки алай була калса, бу проект озак яшәмәс иде. Ул инде 10 елдан артык республика халкын хуҗалыкларда җитештерелгән азык-төлек белән тәэмин итә. Бүгенгесен миллиораторлар оештырган. Гектарыннан 320 центнер кәбес алды. Монда инде безнең мелиорациянең файдасы күп булды. Ренат Мустафин ярминкәгә Мамадыштан 25 тонна кәбестә, шуның кадәр үк бәрәңге, 5 тонна кишер һәм шигендер алып килгән. Бәяләре югары булмаса да, юл чыгымы каплангач файдасы кала, ди фермер. 2010 елгы кырылыктан соң кырларга сугару җайланмалары куйганнар. Быел менә безнең хозяйствода соңгы яңгыр булган иде 1 июльдә. Менә көзгә хәтле яңгыр яумады. Без шул вакытта үзебезнең шул мелиорация җиһазлары белән су сиптердек. Әйбәт кенә уңыш алдык. Чүпрәледән Альфред Хайруллин 200 гектарда алмагачлар, хура җиләге карлыган үстерә. Суны тамчылап сибү системасын узган ел керткәннәр. Чыгымның 70%-ын республика бюджеты каплаган. Бу 70-кә 30 программасы буенча. Без тракторга, тележкаларга сулар нитеп сибеп бирәйдек. Хәзер бер кеше обслуживает бер оператор 200 гектарны карап торучыларны. Барысы 3 кеше шул 200 гектарны обслуживатлар. Татарстан мелиорациясе Россиядә иң алдынгыларның берсе булып санала. Быел бу эшкә республика һәм федераль программалар буенча 2 миллиард сум акча бүленгән. Хәзер республикада 800-дән артык гидротехник корылма бар, 400 мең гектар җир сугарыла. Белгечләр бу уңыш алуны 3-4 тапкырга арттыра ди. Сугарылмаган җирдә хәтта корылык бик каты булмаганда да 130 центнердан артык бәрәңге алып булмый.
сугарылуу жерлерде ул 400-500 хәтта 600 центнердан да артып китә 1 гектардан. Яшелчә бертекливләрнең рекордлы уңышы бер яктан шатландырса, икенче яктан җаваплылык исти. Булган күрсәткечләрне саклап калу зарур. Авыл хуҗалыгы ярминкәләренең муллыгы, җир уңдырышлылыгы һәм сугару нәтиҗәсе дип ассызыклады президент үз юлламасында. Республика шәһәрләрендә ел сайын авыл хуҗалыгы ярмаркалары оештырыла. Авыл халкы безгә кулай бәядән сыйфатлы продукция алып килә. Моның өчен шәһәрдә яшәүчеләр исеменнән зур рәхмәтне белдерәм. Бу эшне дәвам итү мөһим. Бик зур рәхмәт ярмаркалар өчен. Президент әйткән шул гелдә эшенә тергән эш. Чөнки президент кушып кына түгел, президент материалында булыша. Менә безнең ярмаркага килгән районнардан килгән бөтен оешмаларга безнең командировочный юл километражлары барсы да акчалата кире кайтарыла. Команда биреп килгән түгел, монда бөтен килгән хуҗалыклар барсы да үзләренең продукцияларын сатып китәләр. Бөтенсе өчен файдалы. Шәһәр халкы ярминкәләрне көтеп тора, кибеттән түгел, хуҗалыклардан алуны кулай күрәләр. Сатып йөрим, бик ярдәм итә хаклар, бик арзан, күбәйбер алдык. Кибеттә белән конечно, бәяләр арзан. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре республиканың зур бер социаль проектына әверелде. Аеруча 2010 елгы корылыктан соң. Корылык исә җитештерүчеләрне җир эшенә башкача карарга мәҗбүр итте. Шуңа күрә елын инде килүгә карамастан халыкны азык-төлек белән тотрыклы рәвештә тәэмин итәләр. Алия Хайретдинова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бу атнада Татарстан Дәүләт Советы республиканың киләсе 3 елга бюджет проектын беренче укылышта кабул итте. Бу казнаны белгечләр шактый кыен икътисади вазгыятьтә планлаштырылып, моңарчы булмаган зур кытлык белән салынган, әле нәтиҗәсе дә алдан әйтеп булмый торган финанс документ дип атады. Ни өчен дигәндә казнаның кремнәре кими. Фәрүзә Мәҗитова бюджет һәм аңа тәэсир ясаучы факторларны барлады. Бюджет турында закон проектын үткән елларда депутатларга менә шундый портфельләргә салып өләшә иделәр. Быел таратмадылар. Әле цифрлаштыру елы булганга электрон форматта җибәргәннәр. Икътисади яктан шактый кыен ел булуны исәпкә алып, акчаны янга калдырырга булганнар күрәсең. Киләсе елга Татарстан казнасы 27 миллиард сумлык кытлык белән салынган. Бу соңгы 10 елда иң зур сан. Бюджет непростого наступающего 23 года. Бюджет проектын депутатлар сессиядә карады. Һәм төп сорауларның берсе кытлыкны ничек капларга. Дефицит 27 миллиардов, это много достаточно. Вы сказали, что это вкладывается в какие-то рамки, но как мы его будем финансировать, за счет чего? Собственные осадки на счетах. И второе, то, что привлечение, если возможность есть, привлечение кредитов. Кытлык чыгымнарның артуыннан бигрәк кремнең кимүе белән бәйле. Киләсе ел бюджетында крем 38 миллиард сумга кими. Сәбәбе федераль законнарга кертелгән үзгәрешләр. Беренчедән, югары үзле нефть чыгарган өчен түләнә торган салымга ташлама бетерелде. Ә бу нефть компанияләренең кремен киметә. Алар алынган табыш буенча республика бюджетына салым түли. Ташламаның бетерелүе кремне азайта. Димәк, салым да азрак түләнә. Узган ел нәтиҗәсе буенча 30 миллиард сум булган. Бу турыда президент әле ел башында Мәскәүдә Гайдар форумында Обидно, когда вот по прошлому году мы потеряли там порядка 30 миллиардов из-за того, что изменили, значит, высоковязкую нефть приравняли к классической нефти, то есть тепловым методом мы добываем, а налоги платим, как будто, значит, добываем классическую нефть, да? Но нас не услышали, но это в наш бюджет мы потеряли налог на прибыль. 2022 елның 6 айында бу төр салым буенча югалту 19 миллиард сумга җиткән ди икътисад белгечләре. Около 19 миллиардов рублей только за полгода. Без санап карадык, быел ярты ел эчендә югалтулар 19 миллиардка җиткән. Әгәр аны 2гә тапкырласак, ел буена 38 миллиард дигән сүз. Бу сумма республика казнасына кергә мөмкин иде, ләкин кермәячәк. Бюджет, но не поступит. 2023 ел казнасы проектында югары үзле нефть чыгаручы компанияләр табышына салым 26 миллиардтан артып китә. Алкоголь акцизлары буенча югалтулар өчен компенсация бетерелү дә киләсе ел казнасы кремен 7 миллиардка киметәчәк. Файдалы казылмаларга салым буенча түләүнең артуы, бензинның уртача бәясен исәпләү формуласы үзгәрү казнаны 4 миллиард 600 миллион сумга юкартачак. Киләчәктә бу исемлек зураерга мөмкин әле. Федераль законнарга үзгәрешләр кертелү төбәк бюджетларының кремнәрен киметә. Әйтик, киләсе елдан салым түләүчеләрнең берләштерелгән төркеме бу Газпром, Татнефть кебек зур компанияләрнең табышка салымын турыдан-туры Мәскәүгә китә торган итмәкче булалар. Ул чагында республика казнасы 7 миллиард ярым сум акча югалтырга мөмкин.
Татарстанда онлап шундый компания эшли, аларның берсе Татнефть. Аның табышка салымы Татарстанда калыр дип ышанабыз, диде финанс министры Радик Гайзатуллин бюджет комитеты утырышында. Бу турда президентның федераль үзәк белән килешүен әйтә. Бу канун проектын 26 октябрьдә Дәүләт Думасы караячак һәм хәл итәчәк. Әгәр дә менә бу закон кабул ителгән чорда Татарстан бюджетына өстәмә авырлык килүе мөмкин әле. Тагын бер мәсьәлә, федераль бюджеттан килә торган субвенцияләрне төбәкләргә бүлеп бирү формуласы үзгәрү ихтималы. Хәзер 100% булса, моннан соң 60 кына калырга мөмкин икән. 6 субвенцияны быел әгәр дә республика һәрберсен отдельно торган булса, икенче елга аны бер иттереп субвенция куялар да 60% Россиядән бирәләр, 40% республика күтәрергә тиеш. Ә бүгенге көндә кайбер юнәлешләр буенча 100% федераль бюджет бирә. Бу законнар безнең расчетлар буенча тагы безгә тискәре эшләтергән законнар әле булып чыгарга җыена. Финанс министры әйтүенчә, 2021 ел нәтиҗәсе буенча салымнарның 25%, ягъни 4тән 1 өлеше генә республикада калган, ә 75% Мәскәүгә киткән. Бүген республика бюджеты 8 төрле чыганактан тулылана. Казна керемнәрен арттыруның бердән-бер юлы ул республика предприятиеләренең яхшырак эшләве. Тик аяк чала торган сәбәпләр шактый әле. Икътисади чикләүләр, логистик маршрутлар өзелү, аларның кайберләре генә. Бу проблемаларны хәл итүдә дәүләт ярдәме мөһим. Ул инде льготный кредитлар менә бик күп булды инде безнең предприятиеләр шуның белән инде күп алдылар. Кече урта бизнеска тоже бик күп булды инде. Менә хәзер бу частичная мобилизация буенча тоже Россия план принимать итте дә, шул планнар буенча без эшләп барабыз инде менә. 2023 елның бюджет чыгымнарына килсәк, алар 421 миллиард сум дип планлаштырылган. Шуның 90% дәүләт программалары аша төрле социаль өлкәләрне финанслауга тотылачак. Мәдәният, иҗтимагый инфраструктура объектлары төзелеше һәм капиталь ремонт программалары дәвам итәчәк. Из возможного, что можно было сделать, из этого бюджета правительство представило максимально вот такой сбалансированный и в целом неплохой бюджет непростого наступающего 23 года. Непростой. Его еще реализовать надо. Bütün проектларны уңышлы хәл итәрлек күләмдә чыгымнар белән билгеләнгән. 27 миллиард әлбәттә кытлык күренә. Инде ул аның чыганаклары берникадәр ачыклыкта күренә. Әмма ләкин республика менә нинди кыен санкцияларга бәйле халәттә булуга карамастан тотрыклы икътисад белән эшләп яшәвен күрсәтә безнең менә бу бюджет. Киләсе 3 елга Татарстан бюджеты проекты 2000 биттән артык. Калынлыгы буенча ул менә шушындый 3 китап кадәр. 41 кушымта 23 моддәдән тора. Монда керемнәр һәм чыгымнар тиененә кадәр күрсәтелгән. Бюджет проекты белән һәркем таныша ала. Ул дәүләт сайтының сайтына урнаштырылган. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бу атнада Россия президенты ил төбәкләрендә төрле дәрәҗәдәге әзерлек режимнарын игълан итте. Татарстанда база әзерлеге булырга тиеш. Владимир Путинның яңа указындагы чараларны гамәлгә ашыру өчен төбәкләрдә оператив штаблар оешты. Татарстанда аның беренче утырышы узды. Анда шушы режим чорында җәмәгать тәртибен саклау, транспортның, торак коммуналь хуҗалык, энергетика оешмаларының тотырлыклы эшләве турында сөйләштеләр. Татарстанда президент кушуы буенча хәрбиләрнең реестры төзеләчәк. Бу эш район башлыклары һәм хәрби комиссариатлар белән берлектә башкарылырга тиеш. Республикада мобилизациягә эләгүчеләрнең гаиләләренә ярдәм дәвам итәчәк. Моңарчы игълан ителгән чараларга бу атнада яңасы өстәлде. Дәүләт Советы сессиясендә мобилизациягә чакырылганнарны транспорт салымыннан азат итү турындагы закон проектын хупладылар. Ил буенча өлешчә мобилизация дәвам итә. Бүген республиканың берничә районыннан егетләрне Казанга озаттылар. Әлмәттән Фирүзә Хәмидуллина репортажы. Әлмәтнең нефтчеләр мәдәният сарайы иртәнге 6 ярты район буенча повестка алган егетләр шушында җыелды. Кемдер китә, кемдер зата. Беренче зур төркемне Әлмәттән 29 сентябрьдә җибәргән иделәр. Монысы өченчесе. Ринат Султанов 5000 егете 2000 еллар башында Хабаровскида мотоокчылар гаскәрендә снайпер-пулеметчы булып 2 ел хезмәт иткән. Моңарча авылдашларын, хезмәттәшләрен озата, 3 көн элек үзенә повестка килгән. Долг, симит, по идее, военно обязан. Кешеләр шундый булырга тиеш. Менә күп кеше кем сөйли каштылар ди. Мин андый кеше түгел. Мине чакырдылар, мин килдем. Нефть табу өлкәсендә эшләгән егетне бүген әти-әнисе, әбисе, апасы озатырга килгән. 18 ел элек армиягә дә шулай гаилә белән озаткан булалар. Елларга тынычлык бирсен. Бөтен дөньяда, бөтен балаларны исән саклап кайтсыннар. 18 лет тому назад было тяжело провожать, а сейчас еще тяжелее. Ну это в полевых условиях. То есть
непосредственно. Жылы ішкі киім солым, қыр шартларында керек болашақ сауыт, соба, фонар, ұйықбашлар, кісе телефоны, йоқы қопшығы, мобилизацияланған һәр егетке бүгін менә шундый махсус хәрби рюкзак тапшырдылар. Оны район әзерли. Рамил Гарифуллин 18 ел элек Чечняда хезмәт иткән була. Тушенка, каша, кофе, чай. Хәрби тәҗрибәсе булган егеткә чакыру кагазын 3 көн элек алып киләләр. Иптәшләрен 1 ай элек чакырылыш башында ук алып киткәннәр. У меня друзья на полигоне тоже уехали в сентябре. Минем анда дусларым, танышларым бар. Сентябрьдә үк алганнар иде. Бар да яхшы диләр. Бармыйча булмый. Бу бит безнең ватан алдындагы бурыч. Тагын бер кат барып кайтырга исәп. Балалар хатыны белән саулашырга вакыт бирделәр. Идти защищать, еще раз отдать долг родине. Айдар Кәримовның хәрби тәҗрибәсе бар. Армияда вакытта улан удыда танк взводы командир дәрәҗәсенә күтәрелгән була. Года были 10-11, служил в танкистах в Улан-Удэ, Бурятская область. Мин 2010-11 елларда армияда булдым. Танкчы. Ни өчен нәкъ менә хәзер килдеме чакыру? Чөнки шулай кирәк димәк. Качып йөрүчләрне аңламыйм. А почему сейчас ухожу? То, что надо. Провождение семей. Максимально постараемся взять на себя все вопросы. Һәр гаиләгә ярдәм күрсәтеләчәк, диде район башлыгы Тимур Ногманов. Кемнең нинди сораулары бар, гаиләсенә нинди ярдәм кирәк, бүген алар аны тиешле органнарга әйтеп һәм кагазга теркәп калдыра алды. Мобилизацияләнгән егетләр юлга кузгалыр алдыннан махсус анкета тутыра. Социаль яклау идарәсе, ОПЕК, банк хезмәткәрләре, юристлар һәммәсе борчыган сорауларга җавап әзерли. На сегодняшний день обращений было не так много, потому что Бүген мөрәҗәгать итүчеләр күп булмады. Беренче көн генә түгел бит. Хәрби комиссариатларга барганда аларга барысын да җентекләп аңлаталар. Гаиләләре социаль яклау идарәсенә дә килә ала. Аларны анда кабул итәбез. Борчыган барлык сорауларын язып, аларны контрольдә тотачакбыз. Гадәттә социаль ипотека һәм кредитлар мәсьәләсе кызыксындыра. полностью мы все держим под контролем. Әлмәт районыннан бүген 60лап егетне алып киттеләр. Егетләрне менә шулай зурлап нефтче мәдәният йорты каршыннан заталар. Аларны затырга туганнары, әти-әниләре, балалары килгән. Егетләр 1 ай Казанда әзерлек курслары узачак. Соңыннан махсус хәрби операция бара торган урыннарга озатылачак. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Илшат Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бу атнада республиканың югары суды Россиянең яңа чор тарихындагы иң озакка сузылган криминал кыйссаларның берсе буенча җинаять эшен карый башлады. Казаннан Радик Тахиров суд каршына басты. Ул илнең 15 шәһәрендә олы яшьтәге 31 апаны үтергән дип санала. Моны тикшерүчеләр ачыклаган. Бу әле расланган чираклар гына һәм аларның күбрәк тә булуы бар. Әлеге хәлләр моннан 11 ел элек башлана, әмма очына 10 ел буе чыга алмыйлар. Кайбер белгечләр фикеренчә, җинаятләрне кем кылуы ачыкланмыйча да калган булыр иде, чөнки алар изгә төшә алмый. Әмма чираклы бер деталь озакка сузылган тикшерүләр 10 мең кешене җәлеп итеп уздырылган 10 меңнән артык экспертизага нокта куя. Фән мөмкинлекләре һәм ДНК материаллары криминалистларга ничек иң катлаулы җинаятны ачарга ярдәм итүе турында Рания Абдрахманова. 2011 ел Казанның Киров районы бер ир-ат Казан хрущевкалары урнашкан ишек алды буйлап атлый. Менә ул подъезд ишеге төймәсенә баса, менә баскычлардан күтәрелә. Ишек шакый. Үзен социаль хезмәткәр дип таныштыра. 30-35 яшьләрдәге ир ышаныч уята белә. Шуңа әби кеше аны моны уйлап тормый, өенә кертә. Фатирга керүгә егет һөҗүм итә, шунда ук әбине куллары белән яки кул астындагы әйберләр белән буа башлый. Бер очракта бу мендәр, икенче очракта алъяпкыч, керелә торган җеп, себерке сабы яки үтүк чыбыгы була. Берничә айдан Казанда тагын бер шундый очрак кабатлана, аннары тагын һәм тагын. Только пошли преступления, у которых были схожие характеры. Бер-берсенә охшаган җинаятләр кылына башлагач, аларның бер үк маньяк эше икәнен аңладык. Зыян күрүчләрнең барысының да яше бер тирә. Алар нәкъ менә өлкән яшьтәге, бер үзе генә яшәгән әбиләр иде. Ягъни туганнары, балалары булса да, алар ялгыз яшәгән. Икенчедән, җинаятләрне кылу ысулының охшашлыгы. Корбаннарның барысы да үтерелә. Өченчедән, җинаятчының максаты кешенең акчасын алу нияте белән кергән. Шул чакта җинаятчы бер үк кеше дигән фараз барлыкка килде. Күп тә үтми Татарстан белән күрше төбәкләрдә дә шуңа охшаш очраклар башлана. География зурая. Түбән Кама, Волжск, Уфа, Екатеринбург, Пермь, Түбән Новгород, 15 шәһәр. Эта серия убийств была совершена в период 2011-2012. Әлеге җинаятләр 2011-2012 елларда Үзәк, Идел буе һәм Урал федераль округларының 10ннан артык төбәгендә кылынган. Соңгы җинаятьләрнең берсе 10 ел элек теркәлә һәм анысы да Казанда була. Димәк, кылучының Татарстан кешесе булуы ихтималлыгы арта. Ләлә Кузминаның әнисенә ул чакта 82 яшь була. 83 было бы. Ул вакытта әнигә берничә атнадан 83 яшь тулырга тиеш иде. Нинди кыйммәтле әйберләре, күпме акча
акчасы югалганын белмәдем дә. 2 бүлмәле фатирның асты өскә килгән. Әни 30-нчы, 31-нче корбаны булган. Үзенең явыз эшләрен тәмамларга җыенган булган инде ул чакта. Идел буе маньягы Казан буучысы жан алучы. 10 елга сузылган эзләүләр дәвамында аны кем генә дип атамыйлар. Тикшерүчеләр фаразлавынча, ул һәрвакыт үзе генә эшләгән. Әбиләрне урамда, базарда, кибеттә күзәтеп йөргән, үзен я слесарь, я сантехник, я башка һөнәр иясе дип таныштырган. Берничә тапкыр видео күзәтү камераларына эләксә дә, ясалган фотороботлар аның шәхесен ачыкларга мөмкинлек бирми. Ачыклау өчен Эчке эшләр органнары, Россия тикшерү комитеты, федераль иминлек хезмәте вәкилләре катнашында махсус эшче төркем булдырыла. Корбаннарның төрле төбәкләрдә булуы да тикшерүне кыенлаштыра. Осложнялся не только поиск, осложнялся вообще само установление личности преступника тем. Аны эзләү генә түгел, җинаятьченең шәхесен ачыклауда кыенлашты. Аның йөзен күрүче шаһитлар юк. Ул әбине буып ятканда фатирга кеше кергән чираклар булды, әмма җинаятьче тәрәзәдән чыгып кача. Шаһит күрсә дә аны истә калдыра алмаган, я аркасын гына күргән, я яннан. Ул елларда видео күзәтү камералары да аз иде. Урамда алар беренчелән генә булган еллар. Аны бит бер-ике тапкыр тотара башлаганнар да. Потому что ул беренче тапкыр сикереп кача инде, не калганнар, по-моему, Уфадамы или Удмуртлармы, аның прям нинде язалар бит әле, фотопортретны язып чыгаралар. Җинаять урынында бармак изен калдырмаган перчаткадан эшләгән ди тикшерүчеләр. Һәм чит төбәктәге яман эшләренең берсе вакытында җинаятьченең тир ДНК-сы табыла. Аның кемнеке икәнен ачыклау өчен экспертларга 10 000 тест ясарга туры килә. Чикатило атканда бер 10 тонн булды микән? Монда 700 тонна артык материал. Бик күп эшләнде. Татарларда, бүтән республикаларда, Мәскәү карап торып эшләп. Но менә бер-ике җирдә шул алган ДНК. Шул ДНК атты. Аны экспертларның заслугысы дип әйтергә була инде, но бит бу ДНКларны җыючы следовательләр дә бар бит әле. Алар бит аны урыннан алганнар ул материалны. Безнең республикабызда гына бер 5-6 мең кешене әйләндерделәр шул ДНК аркылы алып. Беренче җинаять кылынып 9 ел үткәч, 2020 елның декабрендә җинаятьченең шәхесе ачыклана. Ул вакытта 38 яшьлек Радик Таһиров Казаннан булып чыга. 9 ел элек кемнәрне үтергәнен хәтерләми дә. Сорау алу вакытында ул шулай ди. А вы помните, сколько жертв на вашем счету? Много? Нет, не считал. Вы совершали убийство с целью ограбления, да? Ну, так получается, да. Бу атнада Радик Таһиров Татарстанның югары суды каршына басты. Йөзен ул яшерә. Тагиров эше карала. Ул гаепләнә 33 кеше үтерү һәм аларның милеген талаудан. Радик Таһиров 2 мадда буенча хөкем ителә. Алар буенча гаебе расланган очракта аны гомерлеккә ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Бу җинаять эше криминалистика тарихында яңа чорда иң озак ачыкланган һәм катлаулылыгы белән кирип калачак. Казанда ул шундый беренчесе. Рания Абдрахманов, Алмаз Зиядинов, Ленар Хуҗахмәтов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бу атна татар дөньясы яраткан шагыйрәләребезнең берсе Резидә Валиеваны югалтты. Аңа 92 яшь иде. Башкортстанда туып үскән талантлы милләттәшебез. Шәхсән миңа ул үзенең җыр текстлары белән якын иде. Җырларымда минем үз халкымның кайгы шатлыклары чагыла, әле тургай булып кагыналар, әле моңнар булып агыла дип язган ул. Бүген тапшыруны Резидә Валиеваның Бөек Ватан сугышында егетләрен югалткан авыл турындагы шигыре белән тәмамлыйбыз. Авыл өстенә авыр моң ята. Кемдер өздереп гармун уйната. Гармуны гүя үксеп елыйдыр. Авыл тын калып аны тыңлыйдыр. Моңга сусаган ятим урамнар гүя онтылып тынып калганнар. Кем йөри шулай гармунын тартып, ялгыз йортта сагыш уятып. Эй гармун, гармун, уйнама юкка. Моңлы җаннарны елатма, тукта. Уйнама гармун, җитте, кирәкми. Әрнетмә җанны, өзмә үзәкне. Туган авылның тын урамнары оныткан инде гармун моңнарын. Онытсын инде, уйнама юкка. Сулган йөрәкне уятма, тукта. Уйнама гармун, җитте, кирәкми. Әрнетмә җанны, үзмә үзәкне. Үзмә үзәкне. Сүнсен өметләр. Кайтмаска киткән моннан егетләр. Алар гомергә чит җирдә калган, газиз аналар сагынып арган, алар мәңгелек йокыга талган.
Уйнама гармон, җитте, кирәкми. Әрнетмә җанна, өзмә үзәкне. Бүгінгі адымлар тәмам. Эфирда бір атнадан очрашырбыз. Исән сау булыгыз.